biz bu yılı Nedir avluna qonaqqa keldik. Әлеге авыл турында миңа бик күп сөйләделәр. Алар үзләре без дворяниннар авылы диләр. Монда хәтта сыер савырга да үкчәле туфлиләр белән чыгалар икән. Шушы сүзләргә ышанып, мин дәгән матур туфлиләрне киеп Неdir авылына килдем. Biz бүген беренчеләрдән булып безне Илгиз абый Хайдаров кунакка чакырды. Ул без инде аны беләбез җиләк магнаты буларак. Мин бүген җиләк җыеп караячакмын. Һәм без тапшыруыбызны башлыйбыз. Иртә таңнан чәчләр бедерәтеп күлмәкләр киеп бик матур тапшырып әзерләрмен дип барган идем. Чынлыкта инде сумкамда кара носки бар иде. Һәм туфлиләремне дә рабочий сланцларга алыштырасы була инде. Менә мондый матур күлмәк белән җиләк җыйсам, җиләк миннән качмасмы икән? Илгиз абый, менә сезне бит инде без беренчеләрдән булып, даже республикада җиләк басуы, ничек плантациясе дибез инде аны ачкан кешеләр дип беләбез, әйме? Каян килде соң менә мондый идея? Галава булып, айрат хәерле килү белән районда бик зур җыелыш ясап, фермерләрне җыеп, колхоз рәисләрен җыеп, шушындай ничек дип җиләк үстерү буенча анда бик зур сөйләшү булды. Шуннан кызыгып киттегез инде. Шунда ул кемнәр кызыксына, шул үзенең кабинетына алып кирип, бу турда ярдәм итәбез. Менә башласагыз начар түгел, үзенең опыты белән инде уларны безгә бик кызыксындырды. Ничәнче ел иде ул Илгиз абый? Менә бу ел уже 5нче ел шөгыльләнәбез. Хәзерге вакытта менә басуыгыз ничә гектардан башлаганыгыз һәм хәзер менә ничә инде мәйданында җиләк үсә? Безнең 1 гектардан башладым. Менә бу елгы сыйымны безнең 2 гектардан артыграк җир бар җиләк басу. Мин бу ел яңадан менә ярты гектар җиргә Голландиядан Хани дигән яңа сорт алып кайтып, шуны утырттым. Уңыш сире бармы аның? Менә җиләк үстерү ул катлаулыдыр, әйме җиңелләрдән. Җиләк кенә түгел. Нинди генә тормакка тотынсаң да, һәрберсенең үзенең сире бар. Һәр бер эшкә дә үзенең күңеленә биреп, шуңа чын күңелдән эшләү кирәк. Менә бу пленка нәрсә ул? Мин аны гомумән дә аңламыйм. Җылылык өченме ул? Шуп үстермиме ул? Нәрсә өчен кирәк ул? Бик акыллык шулап тапкан, шуп үстерми. Монда бул мискин шуп шунда чыга башлады, тугракны агарып шунда үләргә мөмкин. Икенчедән бу дым саклый. Ул менә кояш тәсирендә җиргә битендә аның тәэсире бар, ачык торса, булай пленкасында дым саклана, ул парга әйләнми. Өченчедән безнең менә пленка булмаган җиләк басулары бар. Анда инде бәләкәй яңгыр явып китсә, син үзе җиләкне менә мондый хәлдә җыя алмыйсың. Әгәр дә чиста, ире үз вакытында эш эшендә уңыш аласыгыз килсә, иң беренче сер ул менә шушы пленка. Авыл хуҗалыгында бу пленка киң таралыш тапкан, аны теләсә кем базарларда сатып алып, үзенең бакчасында да куллана ала. Җыйдымы җиләк, берлегәннәре белән. Без яшибез ирләрнең дә бер дигәннәре белән. Иңерләрен генә җыябыз, иң кызылларын гына җыябыз. Әле Илгиз абый монда әз генә иртәрәк килгән булсагыз, бөтен менә бу ак пленка кып-кызыл төстә манган булыр яе, тагы да матур иде. Бу инде соңгы уңыш шулай бит Илгиз абый. Җиләкне һаман тутырамын. Һаман авызга керә. Һаман авызга керә. Илшат, каралы нинди иреләр. Ой.
Илшат, сенің де ашыйсың келедір инде, ме? Әйді камераны меңа бер, сен ашыйсың қазір. Жилек бүтін жерге файдалы, әмі аның бір зор минус яғы бар, ол аллергия тудырға мүмкін. Әкімді аллергия жоқ, олар рахатланып жилектің ашай ала. Баш миына файдалы, көзге файдалы, тәнге файдалы, Тишләргә файдалы, тамакка файдалы, ашказанга файдалы, ишәклекләргә файдалы, суставларга файдалы, кулларга файдалы. Кыскасы, яшәрәсегез, сәламәтләнәсегез килсә, көне-төне җиләк ашагыз. Роза апа, сириттіріп кіна мен айтыңыз енді ашисызмы жиғанда? Ашибыз. Бұл әлі үзілгенлері бейрегірен болады боларын өнетеміз, бұларын жиярға сұрашабыз. Жей бойы жилек ашап қына алайса, тұқланасыз енді? Витамин жиябыз алдағы. Илгиз абай, сіз әйтмеймісің жилек ашағанға? Жоқ енді нешәп енді. Менің қызлар жилек ашап шылай матыр бит ол деп жүрей ол біздің мақтап. Біздің жилек почти тулды, қызлар миық кесерге кеттілер. Мен қазір оларға ердемге барам. Ашы жилек кіне жиялармы дегенім, ялғыш қаммын. Мұның іші күні түні бітмейділер, мына қазір шүп басқан шүп отыйлар, миығын кеселер, ширлеген жилеклеріні операция жасау деп ертелер енді алар, операция жасайлар үстіне үшін. Миықны не үшін кесерге керексің? Мына ол нәрсе кей бире. Миық бетейді мұнда сынавына еймі, Роза апа? Миық жилек қуағының күшін ола. Шоңа көрек келесі елға күштіп боласын үшін миықларын кесіп барабыз. Мәңгі миық көрмәс болдым, миық іздейбіз. Значит, бет кескенбіз. Кесіп аласың да, мына бұ тамырланғаш тұтасың шулайтып ұршетіле миық. Мына бұ түбінен, жилектің түбінен кеселемін. Кесебіз, миық кесебіз. Миық ізлеген ек, миық таптық. Миық кесеп. Ешірін батырын түгел, қой бір кішілерінің жилеклері зоқ қына бұзылмай, қышқылыққа да қолды бұла. Сіздің жилек ондай түгел, ей ме? Міне нәрседен он? Башқа жилек біле шоғылыншы құжалықтар үшін жауап берелмін. Мен өзім де керек әттігіне ошламасын да берем. Мен тілейм, менің жилек мақтасынлар, рекламы болсын, что менің жилек тәміне, мотор. Бұры, міне, мен бітінде қойға шыққалым, шайырға сатарға. Менің жилек әрінен башта өтіп кетерді, onlar jil oңайынан исіне сізде алышы керек елдер. Демек, исі де? Исі бар. Міне шуңа көре. Әміне бұл жилек көп пен күннен соң бұзылашақ? Холодильникта 2 күн сақлапла, қарқалды бар да, оны уже... Шей күні тез бұзыла? Түсіде... Міне жилек тез бұзыла екен, демек, ол настоящий енді жамағат. Илгиз абының жилеклері 1 сутка, 2 сутка максимум тұра алады. Әлі біздің Илгиз абы келешекте қауын білен қорбызын да үстіреге жиына, құра жилегі қорлыған. Міне мұнда ол қауын ұтыртқан дейін. Yeşil vinagrat. Bu yeşil vinagrat, şunda bollu bu. Moşunu nuk көп бере. Егірімі күннен виноград ашырға шоқыра Илгиз абайым. Тағым барабыз ені мұнда. Келмеші. Рахмет. Илгиз абай күрмәгәндәгенә қиярын тәштім. Машалла. Күз күні алла берсе, қауын ашырға келеміз. Традицион, рабочий, съемочные носки. Күз күні мұнда тағын келерге керек. Урожай. Ауыз етірге. Жилеклі жейлерінің ұныталмамын тәмін. Ла-ла-ла-ла, сізлерін ұныттым тағын.